Бүген без бик мөһим һәм үзенчәлекле бер темага кагылып китәсәкбез, ул дуслар. Дуслар темаһы әлбәттә ул мөһим, ул кирәк, чөнки һәрбер кеше үзенең гомерендә үзе генә яшәмәй, эргәһендә дуслары, тугандары, якындары була. Һәм дә бу тема һәр сакта актуаль. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләреннән без беләбез, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм безгә шундай хәдис yetkерә. Кеше ти, ниндәй улның дусының дине ти, ул шул дусының динендә булыр ти. Ягъни дин бында зур мәгънәле. Уның холкы, әдәбе, яшәү рәвеше һәм башкаһы. Һәм дә ти, кеше ти игътибар итһен ти, кем менән ти ул дус булырга теләй ти. Ягъни әгәр дә берәү менән дус булырга теләһәң, зур игътибар бир. Ул ниндәй кеше? Динлеме, Аллаһты таныймы, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтен таный һәм хөрмәт итәме? Ягъни бу бик мөһим әйбер. Ягъни әгәр дә һин Аллаһты танымаган, Аллаһтан көлгән, я булма Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмде яратмаган җәмәгатьтә булган икән, әлбәттә уларның холкы, уларның насар гадәтләре һинең йөрәгеңә үтеп инә башлай. Һин уларның сүзләрен тыңлап, уларның гамәлләрен күреп, насарлыктарын күреп, шуга бата башлаячаксың. Шуңа күрә үзегезнең ошо айда, Рамадан айында дусларыгызды, йөргән җәмәгатегезне карап, үзегезгә игътибар бирегез. Мин аралашкан кешеләр Аллаһтың юлындамы? Улар Аллаһка мине тартамы, я булмаһа Аллаһ юлынан киресенчә төшерергә тырышалармы һәм башкаһы. Шуңа күрә безнең гомеребездә һәрбер мөселман кешенең гомерендә шундай кеше булырга тиеш. Кемгә һез караһагыз, Аллаһты искә төшерәгез. Ягъни ниндәй генә һез иманлы булмаһагыз, ниндәй генә гыйлемдә булмаһагыз да, һезнең эргәгездә шундай кешеләр, дуслар булырга тиеш. Кемгә карап һез Аллаһты искә төшерәгез. Ягъни бөек галимдар да, бөек фақихтар үзләренең гомерендә шундай дуслар менән бергә булырга, улар менән уларның насихатын алырга тырышкан. Шуңа күрә безнең өйгә эшебез буласак, үзебезнең эргәбездәге булган кешеләрне, дусларыбызны карап, анализ яһап һәм дә үзебезгә хезмәт эшләргә кирәк булсак. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ.